миңа хәзер үк кирәк, менә эшли башлыйм да миңа бөтен нәрсә бирәләр. Бу видео миллион просмотр җыйды. Алар зазвездились так. Минемчә, готова ли я была менә в тот момент менә шулай үскә күтәрелергә резко. Хәзер вообще кешеләр алар капризлар алар теге. Мин аларны бүздә держу. Шуңа күрә һәрбер эш, һәрбер җыр түләнергә тиеш. Түләнергә тиеш. Мои слушатели, мин аларга бик рәхмәт, помазга утырып, кассетасын куеп, бөтен татар җырларын җырлатты. Һәрбер артистның үз вакыты. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта этно-хип-хоп һәм инди-поп стильләрен татар телендә популярлаштыручы, экспериментлар яратучы хитлар авторы, җырчы, биюче, Дышать проекты солисты Гөлнар Шакирова. Ялгыш кына шулай тора. Син хәзер монда гел. Әйе, мин монда яшим. Клиптансың. Әйе, менә алар предложили да, мен әйтәм, калыйм әле монда яшәргә. Үзәктә, монда рәхәт бөтен җиргә. Монда рәхәт, монда җылы, монда уют, монда килегез монда. Анар син әле ни? Тренд биреп җибәрдең бит, хәзер монда төшерәләр, клиплар. Ярар, бик әйбәт. Без аларга бик шатбыз. Син көнләшмисең анда нигә? Мин уйлап таптым бит моны дип. Юк, ул бит бөтен кеше өчен ясалган, шуңа күрә кешеләр, теге артистлар анда видео төшерсәләр, алар әйбәт ул. Димәк, син әйбер. Монда да трендлар биреп җибәрдең. Получается шулай. Безнең тапшыруыбыз маршрутка дип атала, һәм без артистларның, танылган шәхесләрнең яраткан урыннары буенча маршрут үтәбез. Син безне Иске татар бистәсенә чакырдың. Әйе. Иске татар бистәсе Казанның тарихи үзәге. Анда татар байлары, сәүдәгәрләр һәм руханилар яшәгән. Шулай ук биредә шәһәрнең иң борынгы Апанай һәм Мәрҗани мәчетләре урнашкан. Бу җирләр миңа авылны ничектер искә төшерә, чөнки минем иң яхшы, иң кызык вакытлар ул әби белән бабай белән булды. Менә монда килеп ничектер менә бала-чага вакытлары ничектер искә төшерәсең. Кстати, менә монда без тыпырдатып төшердек. Әйе, монда биедек. Бу видео миллион просмотр җыйды. Әйдә хәзер башыннан башлыйк инде. Син үзең Казан кызы. Әйе. Әниең күн җитештерү заводында эшли, тиң төрле һөнәрләр иясе, гомумән син эшчеләр гаиләсендә. Каян беләсез? Карадык инде интервьюлар без әзрәк әзерләнәбез кунакларыбызга. Сез экстрасенс. Әйе, шулай булып чыкты. Гомумән иҗади гаиләдән түгел. Сиңа сәхнәгә, җырга, моңа мәхәббәтне балалар бакчасында күнектерәләр. Әйе, шулай дөрес. Менә барыбер бит инде кичкенә вакытта без җырлыйбыз, биебез, ләкин мин артист булам дигән фикер кайчан килде, исеңдәме? Әйе, мин 5 яшьтә әнигә әйттем, әни, мин җырчы булам, сине лимузинда йөртеп, сиңа үй сатып алам. Менә шуннан хыял булып чыкты да, менә хәзерге көндә менә ничектер Потихонечку җылыбыз белән барабыз менә. Син теге әтиянең юк кирәкме инде кызым, берәр башка һөнәр сайла дип алай әйткәннәре булмадымы? Барыбер бит инде эшче кешеләр, алар артист һөнәренә рушайтым инде скептически карыйлар. Әллә килеп чыга, әллә килеп чыкмый. Мине ничектер әнием, әтием алар мине поддерживали. Әнием әйтте, сине конкурсларга йөртеп, мин икенче гомер күрдем. Шуңа күрә мин аларга бик менә рәхмәтленем. Мин балачактан аңладым, минем гомерем творчество белән будет ничектер связано дип әйтимме. Шуңа күрә мин биедем дә, җырладым да, театральный кружокка да йөрдем һәм минем гомерем творчество белән була. Икенче эш булса да, ул менә
Барыбер сәхнәгә ишет кал. Әйе. Ну, не могу мен по-другому. Ну, шулай йөрәк сорый, мин эшлим. Шын иҗади кешедә шулайдыр инде ул. Була бит менә иҗади һөнәргә укырга керүчеләр, менә журналистикада да шулай ук. Алар укырга кергәндә уйлыйлар, менә мин хәзер укуга керәм дә һәм беренчедән мин танылачакмын, икенчедән хәзер миңа әллә нәрсәләр өйрәтәчәк һәм күп кеше менә шул беренче курста депрессиягә китә, чөнки шын барлык белән аның хыялы бер-берсенә бөтенләй дә туры килми. Соцсетлар булмады, интернетлар булмады. Менә хәзерге вакытта ничектер яшьләр алар менә миңа хәзер үк кирәк, мин менә хәзер менә эшли башлыйм да миңа бөтен нәрсә бирәләр. Анда уйлар булмады. Безне бит үстерделәр ничек? Ну, күп эшләсәм була, күп эшләмәсәм булмый. Миңа университетта бик кызык булды. Анда безнең каскадерство да булды, анда фехтование да булды. Аннан соң безгә сценическую речь куйдылар. Миңа кызык иде. Минем ниндидер ожиданиялар теге хәзер мин зур артист булам дип булмады. Ничектер укырга килдем, менә укыйм. Укысам, әйбәт укысам, наверное, кеше булып чыгармын дип. Килеп чыгардырсың. Әйе. Һәм син гомумән башта бит рус телендә иҗат итәсең, һәм синең теге YouTube-тагы каналыңа да аска төшсәң, анда башта русча җырлар гына бара. Аннары син беренче татар җырың Әпипә булды, әйеме? Дөрес. Һәм аны аудитория яхшы кабул иткәч татарча җырларда калырга булдыңмы син? Без Әпипәне чыгардык та, әйтәм, менә ничек кеше принимать итер. Ошады. Һәм миңа кызык булды. Әйтәм, әйдә тагын бер ниндидер җыр ясыйбыз. И менә аннан соң былбылым җырын ясадык. Һәм шуннан соң мин аңладым, мине ничектер менә татар теленә тянет, свои корнемы, ниме. Һәм хәзер рус телендә җырны язасым килсә, ничектер менә бармый. Значит, мин изменилась. Андый вакыттар була. Һәм син үзеңне таптың да кебек нәкъ менә бу стильдә, бу образда һәм ничектер халыкта сусаган булган моңа. Теге әйтеп булмый бит инде хәзер безнең заманча башкаручылар юк, эстрада гына дип заманча башкаручылар да күп. Ләкин менә бу ничектер шул теге в яблочко ноктасына эләкте һәм яратылып тыңлана да шуңа күрә. Бәлки шулай да. Мои слушатели, мин аларга бик рәхмәтлемен. Мин татар телен белмим һәм менә сезне тыңлап, ничек татар телен беләсе килде, ничек Европадан, Западтан, каян гына язмадылар кешеләр, татарлар да түгел. Ә менә кызыксыналар. Менә ул самый әйбәт ничектер инде, благодарность. Әйе, һәм теге статистикага караганда да бу ничектер жанга рәхәтрәктер, син үз миссияңне аңлыйсың. Син сөйләгәнең бар, көнбатыш хип-хопы миңа ошый һәм мин аны якын күрәм дип. Син гомумән нинди җырларда үстең? Татар эстрадасы турында сөйләгәнең бар, менә көнбатыш музыкасы дибез. Ну, менә да, миңа менә хип-хоп ошый. Миңа шундый артистлар, мәсәлән, Мисель, Джей-Зи, аларны тыңлармы? Менә ул 2000 инде, ул вакытларда ничектер менә R&B җырын тыңладылар, Нелли Фуртада аннан соң. Менә шуларны тыңлап үстем инде мин, ләкин бала чакта мин татар эстрадасын тыңладым инде. Теге минем кем Әлфрит абый КамАЗда йөрде. Авылда инде ул. Менә шул КамАЗга утырып, кассетасын куеп, бөтен татар җырларын җырлатты. Һәм дә көнбатышның R&B-се һәм татар эстрадасы 2000 еллар эстрадасы бергә кушылгач. Ну, менә шулай булып чыкты. Шулай булып чыкты. Ул бит не специально менә нәрсәдә үсәсе. Безгә сиңә. Әйе. Әмма хәзер син үзеңнең стилеңне, үзеңнең жанрыңны ничек билгелисең берәр исемне? Мин арга этно-хип-хоп дип әйтәм, ләкин ул ахры юк ул андый стиль. Ну, может быть, вакыт узгач ничектер булып чыгыр. Әлегә этно-хип-хоп дисәк, без ялгышмыбыз диде. Ну, юк, ялгышмысыз. Син җырларыңны шулай дип атыйсың икән, димәк ул жанр инде бар дисәк була. Мен беренче, Без китапханәдә әзрәк әкренрәк сөйләшәсе килә хәтта. Инде хәзер менә әкрен генә сөйләшербез.
Казан милли мәдәният үзәге 1991 елда Аиша һәм мәдәни агарту, ял итү, күңел ачу, мәдәни чаралар үткәрелә торган комплекс буларак эшли башлый. 1996 елда төп бина каршысына 40 метрлык хөррият скульптурасы куелган стелла урнаштырыла. Үз вакытында бинада Казан шәһәр филармониясының иҗади коллективлары да үз эшен башкара. Казан бию ансамбле, Казан нуры халык уен кораллары оркестры, Ла Примавера Казан дәүләт камера оркестры, Идел егетләре халык эстрада фольклор ансамбле һәм башкалар. Бүгенге көндә бинада яңартылган Татарстан Республикасы милли китапханәсе урнашкан. Не өчен бу урынны яратасыз? Мин балачакта булганда без аны НКЦ дип йөртәйдек. Монда төрле вокальный конкурслар балалар өчен булды. Син менә беренче, икенче, өченче урын алса, анда зәки мягкие игрушкалар бирәләр иде. Һәм теге син инде менә стараешься, матур итеп җырлыйсың, һәм минем теге цель зур аюны выиграть итәргә, беренче урын алырга. И менә монда мин беренче урын алып, шул зур аюны үземә теге инде, выиграла инде. Аннан соң бөтен балаларны кафеда җыеп, монда кафе бар иде. Ул минем өчен менә чудо. Лимонадлар, тортлар, ашамлыклар биреп, менә шундый балалар өчен бәйрәм ясадылар. Андый конкурслар хәзер юк та. Меня ничек повлияло инде менә җырчы булырга дип. Мин әле уйлаган идем, син монда теге китапханә булгач йөри башлагансыңдыр дип. Алай син әйтә аласың, мин монда бу урын мейнстрим булганчы инде йөри идем. Ләкин ремонт ясагач, мин менә монда утырып, гараж-бенд шундый программа бар, анда музыка ясыйсың. Һәм шул гараж-бендта мин былбылын җырын яздым. Ул вакытта шундый каты яңгыр яуды. Вот честно, менә чудо булып, менә утырам тәрәзәгә карап, һәм ниндидер менә чипчык җәйтим инде. Бәрелмәде, менә легонька гына, һәм очып китте. Һәм шуннан соң менә былбылым җыры ясалды. Менә шундый менә чудный чудо. Бу синең өчен бик иҗади урын инде алайса. Әйе. Менә без узган локациядә теге чит илләрдә дә тыңлыйлар, башка шәһәрләрдә дә тыңлыйлар дип сөйләшә башладык. Һәм синең гомумән әйткәнең бар. Минем теләкем безне, ягъни инде татар җырын, татар җырчыларындыр чит илгә алып чыгу. Менә татар теле ул бит икенче кешеләргә иностранный тел бит инде бит. Һәм менә миңа кызык төрле жанрларны татар теле белән күрсәтергә. Менә африканский ритм аласың, менә египетский ритмнар аласың, хип-хоп ритм аласың да, инструментлар иде. Һәм шуңа татар телендә җыр язасың. Һәм ул менә төрле кешеләрне, төрле халыкны кызыксындыра. Минем өчен ул татар теле менә шундый жанрда да була. Тошта менә тел ул безграничный. Менә шундый ничектер уйлар башта йөри һәм, шундый легкий посыл. Төрле илләргә йөреп, татар телендә менә шундый төрле жанрда җырлап, менә ул минем хыялым. Һәм күбрәк слушательләрдә инде ансы ул һәрбер артистның хыялыдыр инде. Без на месте не стоим, үзенчә эшлибез һәм әкрен генә үз хыялыбызны җитештерәбез. Безне хәзер чит илдә караучы татар диаспораларына да менә дәшәсем килә. Сез бу хыялны ишеттегез, бәлки Гөлназны хәзер анда үз илегезгә чыгыш ясарга чакырыргадыр. Яңгыратабыз тапырдатыпны да башка җырларны да рәхәт. Яңа җырны да чыгарабыз. Менә монда намек, менә яңа җырлар. Суларга. Саумысыз, минем исемем Суларга, мин барам алга, барамын хәзер артка, нәрсә дә булса да игътибар, син онытма, сула. Мин әле монда ассоциацияны теге дышать һәм суларга бер сүз икәнен әле мин ул параллельләрне үткәрмәгән идем. Мин хитрый бераз. Шундый ук инди поп
хип-хоп стилендә булачакмы җыр? Хип-хоп стилендә була һәм Кытай инструментлары да була. Менә шундый эксперимент ясадык без. Шәп. Ә менә дышать дип сөйләшә башлаганбыз икән. Дышать ул проект дисең син. Проект. Димәк, дышать ул Гөлназ гына түгел, ул гомумән төркем дип алыйкмы, яисә бу Гөлназ, ләкин синең икенче альтер эгоңмы? Менә ничектер соң ул? Сначала мин үзем генә иде җырлап җирдем, аннан соң минем укучылар биеп йөргәндә алар ничектер үстеләр. Мин картайдым. Һәм әйтәм, әйдәгез бию куйык минем җырына, кызыграк та була ничектер. Менә 2 кеше булганнан соң 4 кеше булып чыкты. Һәм мин аларга әйтәм, сез минем гаиләм, сез без менә бергә дышать проектын ясыйбыз. Безнең төрле артистлар бар, кайбер артистлар, алар конкрет концертка төрле биючеләрне, төркемнәрне чакырырга мөмкин. Син гел үз биючеләрең белән эшлисең? Әйе, мин аларны ташыт дип әйтәм. Ул ташыт, ул дышать наоборот. Һәм шоу балет. Минем өчен ничектер искренне ул була, мәсәлән, менә теге команданы җыйсаң. Ә менә миңа кызык иде, син бит үзең биюче идең, синең үз студияң бар. Менә ул хореографияны син үзең куясыңмы, яисә кызлар куямы? Сначала үзем куйдым. Хәзер без бергә куябыз. Барыбер теге клиплар ниләр ясаганда, раскадровкалар барыбер бергә, бөтенесен бергә эшләп. Коммерция өчен түгел, менә йөрәгең яна, кызыксынасың, ясыйсың. Кеше бит ул аңлый. Кеше ул сразу күрә. Искренне түгелме? Шуңа күрә. Син чыннан да шулай уйлыйсыңмы? Ну, миңа калса хәзер продюсерлык һәм бизнес шулкадәр яхшы эшли, кай вакытта без үзебезгә кулланган манипуляцияләрне сизмибез. Мин менә продюсер белән эшләгәнем юк, шуңа күрә ансын әйтә алмыйм. Секретного успеха нету. Мәсәлән, сез җыр турында, тыпырдату турында белдегез һәм шуннан гына килдегез. Кем беләсең, кемдер тыпырдатып кебек җырны яса, бәлки аның ул булмас та. Шуңа күрә ул минем өчен ул совпадениеме, случайностьмы или менә һәм җыр чыккач кына фикерне йөртеп була. Әйе, бер кем белми, нинди җыр кемгә менә ошармы, ниме, белмибез без аны. Но шуңа күрә просто менә үзенчә ясыйсың. Ышанасың ул җырыңа, җибәрәсең халыкка, һәм менә халык тыңлый. Яисә тыңламый. Ну, яисә әзрәк тыңлый. Менә продюсерлык турында сөйләшә башладык, һәм хәзер дилетанттан ахмак, ягъни тупой сораулар. Мин чыннан да менә бу темада бөтенләй дә сай йөзәм, һәм белмим менә җыр индустриясендә ничек була ул. Син димәк продюсер белән эшләмәдең. Син менә бу беренче залетевший дип әйтгән җырларың да ул продюсерлар ярдәмендә түгел, син үзең аларны. Ну, үзем, ләкин минем дусларым да булды инде, теге кем белән музыка яздык без, шуңа күрә мин үзем генә булмадым. Ләкин теге как идея, как режиссер дип үзем. Менә ул җырларны чыгару төрле мәйданчыкларга, мәсәлән, анда аларга ротация һәм андый эшләрне син үзең башкарырсың. Аның өчен безнең бар лейбл, Infinity лейблы, алар минем дистрибьюторлар. Алар үзләре Кыргызстаннан, һәм мин Кыргызстан командасы белән эшлим. Алар җырларны музыкальный площадкаларга җибәрәләр. Менә үзем генә теге мин җырчы булып, аларны теге җырларны алай не получится отправить. Ягъни бар бит менә продюсерлар, алар образдан башлап, мәсәлән, синең стилеңне сайлап, тышкы кыяфәтеңне сайлап, җырларны менә андый нолдан алып, чынга ашыру процессына кадәр. Миңа кажется, хәзер андый продюсерлары юк. Мин гомумән фикер ишеттем, хәзер менә продюсерсез һәм шундый кешесез танылып булмый дигән. Ну, мин, конечно, не прям супер пример, но була бит инде. Яхшы пример.
Була. Менә теге фабрика звезд конкурсларының истәме. Менә анда дөрестән продюсерлар эшләде, алар образларын, җырлар, бөтен нәрсә алар өчен эшләделәр һәм алар как поющая голова булды бит инде. Хәзер менә соцсетләр булып, самое главное менә җырны язсаң, ниндидер видеолар ясасаң, ул может сиңа булышырга. Җырны гына чыгарып булмый шул хәзерге вакытта. Син теге креативный видеолар карап, теге соцсетләрдә карап, нинди видеолар ясыйлар, нитәләр, аның турында да уйларга кирәк. Мин башта шундый уй тотам, менә 50/50, ул ничек, менә 50% видео ул үземчә ясала, 50% ул менә трендка керә торган. Һәм менә кайсыдыр керә, кайсыдыр керми, ансын белмибез, юк секрет, юк, просто менә ясыйсың. Просто ясыйсың, и все. Һәм гомумән син һәр җырыңны видеосыз чыгармыйсың. Һәр җыр видео белән чыга, һәм бу теге клип турында да түгел, әмма кыска видеолар социаль челтәрдә, һәм син аларны җыр чыккан мизгелдә актив рәвештә күрсәтеп барасың. Һәм мин менә активно соцсетләрдә TikToklар, YouTube'лар, бөтен җирдә ул видеоларны чыгарам. Һәм менә шулай эшләп йөрисең инде, көтәсең, хыялланасың инде, теге җыр китә. Һәм потихонечку результатлар чыга. Акчам булса, клипта ясыйм. Акча клиплар яратасың кебек. Мин клипларда үскән бала. Бала чакта теге йокыга киткәндә, MTV куясың, анда всякий клиплар күрсәтелә. Һәм шул клипларда үсеп ничектер менә клиплар ясыйсы килә. Ләкин поначалу әллә нинди клиплар лучше ясамаска. Чөнки аңарга вакыт кирәк. Һәм акча кирәк. Кыйбатлы процесс. Акча кирәк, Әмма мин бер артист белән сөйләштем. Ул менә булай диде, менә синдә дә шулаймы? Һәр җырга клип төшерелми. Син бары тик шул җырга клип төшерәсең, кайсы җырыңны инде актив рәвештә тыңлый башлыйлар. Мәсәлән, ул җыр популяр була, син аңа истәмә рәвештә клип төшерәсең. Ә җырың баштан ук кирип китмәсә, аудитория кабул итмәсә, син аңа клип төшермисең. Бары бер клибын ясадык, һәм менә ул клип чыккач, җыр тагын да күтәрелде. Ул теге поначалу әллә нинди теге тыңлаучылар, анда күп тыңлаучылар булмады. Менә логик яктан мин шундый фикердә, бер карасаң бит инде клип киресенчә өстәп җибәрергә тиеш кебек бу җырга. Креативный идея булса, кызык идея булса, бәлки клип синең күбрәк тә күтәрә. Мәсәлән, клип теге вот мин хәзер менә монда җырлыйм, тегендә җырлыйм, булай торып, барып, нитеп, анда клиплар. Син кемгә намек ясыйсың хәзер? Юк, мин беркемгә, юк, просто аңарга лучше акча не тратить. Хәзер вообще кешеләр алар капризлыйлар, алар теге вакыт короткого видео. Яшәрне тутып табылмый, теге 3000 минутлы видео чыгарсаң. Шуңа күрә очень аккуратный. Айолы төркеме хәзер инде без аны бөтенебез беләбез. Ул бер җыры белән диярлек зур масштабларга күтәрелде һәм узак вакыт менә шул бер җыр ошатты да аларны. Хәзер яңа җырлар чыга, ләкин ул бик масштаблы рәвештә дөньяга чыкты ул җыр. Һәм мин ялгышмасам, ул бик уйды. Ул социаль челтәрләренә шундый видео истәде. Анда бар, үзен фронталь камерага төшерә һәм ул әйтә, әлбәттә, менә продюсерлык проект булгач, ул шулай итеп дөньяга яңгырый. Менә сез әйтәсез, вот башкирская группа так прозвучала дип. Ә без менә үзебез эшләп, үзебез җырны чыгаручылар, без нишләргә тиеш, нас не должны вы сравнивать һәм конечно, у них получилось. Менә нинди сораулар була ала дигән менә шундый
Миңа кажется, алар үзләре дә белмәделәр, что аларның шулай җыры чыга дип. Аның әтисе, белмим, продюсермы ул, юкмы, но ул просто менә үз кызын поддерживать итте һәм музыка яратып, алар разный проектларга да йөрделәр. Ул җырга да хәтта. Мин менә аңладым, монда сүз әтисе турында да түгел, гомумән тагын ниндидер продюсер бардыр. Мин белмим, кем белгән, алар бит әйтмәделәр, безнең продюсер бар дип. Менә алар тоже шундый җыр попробовали ясарга этнический, һәм менә ул теге выстрелила. Ну, менә шулай булып чыкты һәм ул безгә дә яхшырак, чөнки халык шундый этнический җырлар тыңлап, анда бит похожих исполнителей да күрсәтәләр һәм алар бит безне дә күрсәтә. Шуңа күрә синең ачуың юк бу төркемгә, менә теге несправедливость дигән гаделсезлек. Хәзер мин үземне Бейонсе белән сравнить итсәм, һәм нишләргә тиеш инде? Вообще җырлар язмаска теге. Алай постоянно сравнивать итеп булмый инде. Конечно, теге син расстраиваешься, чөнки арыйсың, нитәсең, бик күп эшлисең һәм нишләп тагын нинди җыр чыгарын дип уйлыйсың. Ләкин айолы булып, менә аларның бер җыры чыкты һәм хәзердә алар альбомнар чыгарып та барыбер менә пока что менә Хамай җыры гына. И это вот самое страшное. Минемчә, готова ли я была менә в тот момент менә шулай үскә күтәрелергә резко. Мин бит белмим, минем бер кешем дә юк. Минем даже продюсерым да бер кем дә юк. Һәм нәрсә булыр иде ул вакытта. Шуңа күрә мин үземне ничектер успокаиваю, что һәрбер артистның үз вакыты. Аңлыйм да инде, бәлки ул видеоны төшергәндә ул теге ничектер куллар төшкән момент, яисә арылган мизгелдер. Да инде, это же эмоция, барыбер һәрбер кешенең үз реакциясе була. Ансын инде теге осуждать итеп булмый инде. Миндә менә теге аны ничектер гаепләү өчен сөйләмәдем бу мисалны. Нәкъ менә синең хисләрең башкаручы буларак һәм шул позициядә булучы кеше буларак. Безнең традициябыз бар. Һәр чыгарылыш саен без бүләк качырабыз. Качырабыз. Син һәм мин. Бергә. Бүләк синнән. Әйе. Нәрсә качырырга уйладың? Моносерьга. Менә без на терапии рисования мин рисовать иттем. Һәм ул шул калякалар буенча моносерьга ясадылар. Алка. Менә мондый. Миңа калса искиткеч бүләк һәм безнең кебек ниндидер милли образлар ясарга яраткан кешеләр моңа һичкисез шатланачаклар. Менә мондый кичкенә генә тартма булачак. Кая без аны качырабыз? Менә монда качырабыз да без аны. Бөтен аякларын карап чыгыгыз. Безнең артыбызда милли китапханә, шундый түгәрәк урындык бар. Менә уртадагысы. Мине алып кит дип кычкыра. 3-нче локациябыз. Без Тауш яздыру студиясында. Минем яраткан студия. Син бөтен җырларыңны монда яздырасың. Хәзерге вакытта бөтен җырлар монда дусларым белән, безнең өчен ул ничектер һәр вакыт бәйрәм, бергә язабыз, көлешәбез, җыр язабыз. Димәк, бу синең өчен теге эш буларак кына түгел, бу рәхәт процесс. Минем өчен ул творческий процесс, монда настроение булырга тиеш. Бу минем дусларым, Матвей, Майкрайс, артист, үз җырларын тоже яза, һәм бергә без музыка язабыз. Илгар, сооснователь Slon Records булаты белән, һәм ул продюсер, җырчы Хопелес исеме, бәлки сез аның турында ишеткәнсездер, һәм минем якын дусларым. Алар минем җырда һәр вакыт бэк-вокал. Нишлиләр алар? Алар акыралар мужской голос белән. Менә сез ишетсәгез, менә ул минем малайлар. Хәзер без записывать итәбез. Әйдәгез моңа. Мин обычно монда теге кемәле дирижер булып. Поехали. И менә шулай көлешәбез, беренче дубльдән Влад, син главное записал. Һәм менә иҗат турында сөйләшә башлаганбыз икән. Синең
дуэтларың, фитларың юк. Рус телендә бар дип күрдем. Ләкин менә хәзер инде син үз юлың, үз стилең буенча бара башлагандан бирле бернинди дә фитлар юк иде. Ремиксларым бар. Фит хәзерге вакытта юк, ләкин мин работаю над этим. Мин уйлаган идем, син ни өчендер каршы моңа дип. Юк. Искренне булсынчы. Теге не фит ради фита бит, артистлар белән, менә ниндидер идея булсын өчен. Менә без хәзер бер артист белән шөгыльләнәбез һәм аның исемен пока әйтә алмыйм. Менә без аның белән ала бирсә фит чыгарга уйлыйбыз. Ул рус артисты һәм һәм без аның белән как раз таки менә татар этника, рус этника белән теге ничек скрещивать итәбез һәм менә шундый эксперимент ясарга уйлыйбыз. Кем белән ясарга телисең, фитлар дип сөйләштек. Хәзер кем белән эшләргә теләгән артист түгел, гомумән топ эш артист исемлеген ясыйк әле. Чит ил эстрадасы, эш артист, безнең ил эстрадасы, рус эстрадасыннан һәм эш артист татар эстрадасыннан. Яисә эстрададан түгел, гомумән татар телендә җырлар башкаручы диген. Чит илдәге артистлар ярата Мисси Эллиот, Snoop Dogg, Бритни Спирс булсын. Чөнки Бритни Спирс минемчә ул беренче җырчы, кыз җырчы, җырлап биеде һәм ул вакытта ул шундый профессионально ясады һәм ул мине вдохновил. Шуңа күрә Бритни Спирс молодец. Рус артистлары. Ирина Кайратовна, группа Золото. Ул, конечно, минем жанрда түгел, но миңа барыбер ул ошый. Антох МС. Искренне җырлый да, бии да, һәм без аның белән знакомый да, очень добрый парень. Татар эстрадасы. Яисә татар эстрадасы дип әйтик дөрес булмый, татарча җырлаучылар. Эстрадада булырга мөмкин. Әйдә исәннәрне әйтик инде. Илһам Шакиров. Онсы билгеләй дә, менә хәзер җырлаучыларны алып бушырта. Хәзер. Миңа Ришат Тухватуллин ошый. Аның тавышы менә теге Илһам Шакиров вакытлары белән ничектер шөгыльләнә һәм современный стильдә менә шундый тавыш белән җырлап, ул ничектер менә татар моңы дип әйтер идем мин. Шуңа күрә минем аның посылы бик ошый. Дефне ул тоже современный инди-поп стилендә җырлыйдыр. Ул тоже молодец, молодец. Үзенчә эшли һәм матур җырлар яза. Һәм миңа Алмаш ошый. Ишеткәнегез бармы? Алар тоже менә шундый современный инструментал белән теге тавыш шундый зарубежный дип тавыш әйтер идем. Һәм шул татар телендә җырлап, кызык, молодцы. Барыбер бит инде безнең менә башлап килүче артистлар, без барыбер менә съемкаларда да эшлибез алар белән һәм гомумән ниндидер чаралар булганда да эшлибез. Алар гадәттә бушка да яисә аз төләүгә дә чыгыш ясарга әзер. Син менә берничә ел электә шулай иде, син баштан ук үз бәяңне беләсең. Нинди бәягә син чыгыш ясарга әзер беләсең һәм гомумән бөтен проектларга бармысың да кебек. Менә миндә шундый образ. Һәм шуңа күрә мин синнән әзрәк куркып та торадыр. Миңа калса син шундый теге кырыс. Хәзер мин монда беләм. Шулай гына уйлагыз. Подальше держаться. Юк, үз бәямне белергә мин әле өйрәнәм, дуслар. Ул бик тә авыр, чөнки мин инде күпме ел җырлап нитеп, бик зур опыт минемчә алдым. Хәзер дә опыт керә. Ул бит минем эшемдә, ашарга да эшергә кирәк бит. Шуңа күрә, дөрестән һәрбер эш, һәрбер җыр ул түләнергә тиеш. Түләнергә тиеш инде, нишәтәсен. Без тондай түгел, заман шундай. Бу гаеп итеп тә әйтү түгел, бу бит шәп. Ни өчен әле безнең менә яшь артистлар, алар яхшы дәрәҗәдә сыйфат бирәләр икән, алар үзен, мәсәлән, шул эстрададан астын куеп, ничектер анда кимсетергә тиеш үзләрен дип.
андый уйлар да бар, ләкин менә мин бит клиплар да чыгарам, видеолар да чыгарам. Ул бит һәрбер акча кирәк. Җырлар да язганда акча кирәк инде. Шуңа күрә бесплатно бөтен җирдә выступать итсәң, аннан соң развитие булмый. Мин шулай, мин зарабатывать итәм һәм ниндидер сумманы инвестирую в творчество. Барма менә ниндидә булса чара, кая син бушка чыгыш ясарга әзер? Мәсәлән, бик зур масштаблы димә, күп кеше алдында чыгыш ясарга, яисә гомумән ниндидер бәлки тематикасы ягыннандыр. Ниндидер кызыклы фестивальләрдә, ниндидер благотворительный мероприятиеларда. Син начинающий артист булсаң, бөтен җирдә чыгыш ясыйсың, чыгышлар ясадым. Мин просто сез минем турында белмәдегез ул вакытта. Шуңа күрә фестивальләрдә, телепроектларда выступать итәргә кирәк. Ул безнең өчен опыт. Кеше белән сөйләшү, нитү, үзен тотарга сәхнәдә ул әлбәттә кирәк. Һәм менә телепроектлар дидең, син күп кенә рус телепроектларында да катнаштың. Менә хәзер артка карап әйткәндә, моның файдасы бармы сиңа артист буларак һәм синең исемеңне популярлаштыруда? Әллә нинди файда юк инде. Ул күбесенчә медийность һәм самый зур опыт ул курыкмаска. Чөнки сине видеога төшерәләр. Анда жюри тора. Алар, звезды, артисты, знаменитыйлар үз фикерләрен әйтәләр. Кем белгән нәрсә әйтәсен? Шулардан соң хәзер бер нәрсә дә куркыныч түгел, дөрестән. Бүтән проектларда обязательно участвуй. Һәрбер проект, һәрбер заман теге артта калган, ул минем өчен зур опыт. Иҗаттан килгән акчага яшәп буламы, яисә синең хәзер керемең күбрәк шул бию студиясынамы? Була, әлбәттә була, ләкин арга бер ел гына үтмәде, анда күп ел узды. Һәм хәзер Аллага шөкер була, һәм ул менә тагын да әйбәт видеолар төшереп, җырлар язып, костюмнар ясап, тагын да менә возможность китерә. Аның өчен мин бик рәхмәтлемен. Һәм инде безнең ахырда бирә торган соравыбыз бар. Без аның белән гадәттә интервьюбызны тәмамлыйбыз, ләкин бүген әле без синең җыр язганыңны да карыячакбыз әзрәк. Синең тормыш девизың нинди? Яисә ниндидер принцибы? Минем һәрбер җырым ул үземчә напоминание. Менә минем җырларым мөһим әйбер турында, менә гади сүзләр белән. Һәм һәрбер җырда менә уйласан, мәсәлән, ниндидер клипка акча җитмәй, уйлыйсың да, акча җитмәй, каян алырга? Аннан соң җырны тыңлыйсың да, мен барбер күп акча берсенә матур. Аннан соң уйлыйсың, ярар, җитмәсә дә була, ясарбыз дип. Менә шундый как-то менә напоминание кешеләргә һәм үзем өчен дә теге бәхет акчада түгел, иң мөһиме теге без бергә булганга, менә без бергә булып, мәхәббәт җиңә, җырлар да языла, менә шундый фикерләр белән яшәп йөрибез инде. Дөресен әйткәндә, менә тупырдатып җыры чыккач, мин аны узак кына тыңлап йөрдем, 1-2 атна. Һәм ул миңа бик ошый, мин тыңлыйм. Һәм 2 атна узгач кына мин аның сүзләрен тыңлый башладым һәм мин аңлыйм, бу чыннан да бер уйлаганда менә шундый кайфны күтәрә торган җыр, аннары сүзләрен укыйсың һәм син гомумән бу җырны башкача аңлый башлыйсың. Менә не все алар уйлар теге тыпырдатып дип җырлап йөриләр, ләкин менә анда бит смысл очень важный, теге даже немножко грустный, менә ул ритм шундый кызык булып. Менә ул безне ялганлый башта. Син беләсең, бу ниндидер бии торган кызык кына җыр дип, аннары укый башлыйсың, анда шундый мәгънә һәм син уйлана башлыйсың аннары. Шундый задумка булды шул. Ой, рәхмәт яуга. Бүтән кеше әйтми шул ул фикерләр турында, шуңа күрә миңа ул бик важный. Шул тыпырдатып кешенең бәхетенең артыннан йөгерсәң, син үзең булып каласың. Һәм аннан соң карыйсың, бәхетме соң? Шунда йөгердемме соң мин?
Һәм үзеңдә бөтен әйбереңне югалтырга. Һәм үзеңне бетереп, нитеп, кеше үзеңне сравнивать итеп, ул дөрес түгелдер. Менә үз бәхет ачкычын табырга кирәк һәм шунда тыпырдатып йөрергә.